Для тех, кто не понимает, что происходит. Раз. Два. Три. Бұл бет башқұртса КВН. Интервьюла башқұртса бұларға тейш. Эй, ладно, русса так русса. КВН'дан неме эшләдең? Хайрамды көтәм. Кайдан? Бөтәһе аны клубтан. Син эшиясы, махас эшиясы, махас эшия. Нөктәрі моторы теперлайтып ишеткәнем. Һин улардан звукач. Нимә тәйтердең? Әншә беден Юрий Дудь йоклап утыра. Мортаза Рахимов тосратам. Нимә тәйтердең? Мин уға Мұртазағай, әйдәңіз бөтә Башқұртстандан Күгәрсен районын эшләйек дип әйтер инем. Һин нөктәрі КВН командамда уйнайм. Һине танайдармы? Миңа хатта үтергә лә бирмәйләр. Гей клубта. Ина әсәң Алиэкспресстан яздырып алдың әллә? Мин әле. Былтыр икенче урын яуланыгыз. Элекке ел икенче урын алдыгыз. Онан алда өченче урын. Нинди хис тойгылар? Мына ул уендан һуң да безнең хис тойгылар югалды. Мына мәсәлән. Бәгырем, мин авырлы. Күршеңдән. Һин әрмегә алалар. Бәгырем, һин авырлы. Талгың бетәме, юкмы? Ярый, мин әхирәттәргә киттем. Һин бердән көн рәхәтләнеп ал. КВНчылар күпме акча эшләй? Ну, бездә андый проблема бер касында булманы. Акса етерлек, ашарга бар. Мин хатта кызыма көн һайын сескеләр бүләк итәм, клумбага әйтәм аны. Менә шулай. Азамат, киттек ашарга. Асыккан кел, фристайл алып булмайды инде. Айда. Миңа әле калдырыгыз. Миңа әле калдырыгыз әле. Нимә, РНТ күп акча түләтеп уйлагызмы әле? Жан несек, ағындығызмы? Айнур, хиндун, Сил көрәштік низа, хум, Меннән хушлаштық, я юан подмышки, Нөктәруның фишка, Ялләп бирергә гран-пришка. Шунан һуң, һездән кала сүп, Без бит Нөктәру, oh my god, Был бит кызыл ут, һездә ту-ту-ту. Мин һиңә, клоунда түгел, Мин түгел бит шут. Шаяртуы без колхоз түгел, Бездә гелдә тик-тук.